Нәрсә ул ширк? Без сезнең белән Аллаһның иң сөймәгән нәрсәсе, иң зур гөнаһ, аңа карата иң зур гаделсезлек, җәһәннәмгә илтә торган юл ширк икәнен аңладык. Хузайфа бин Аль-Яман дигән сахабадан килгән хәдистә, Аллаһыннан разый булсын, булай диелә: кешеләр Аллаһның илчесеннән яхшылык турында сорыйлар иде. Ә мин, явызлык миңа килеп тиюдән куркып, явызлык хакында сорый идем. Шуңа күрә дә, үзебезгә шушы иң зур гөнаһка эләкмәс өчен, без аны җентекләп өйрәнергә, аңларга тиешлебез. Коръәндә иң бөек әмер — тәүхид, ә иң бөек тыю, аның капма каршысы булган нәрсә — ширк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз һәм аңа бер нинди дә тиңдәшләр ширк кылмагыз. Ширк сүзенең телдәге мәгънәсе ике нәрсәне тигезләү дип аңлатыла. Шәригатьтә ул гомуми һәм хусусый мәгънәдә була. Гомуми мәгънәдә ширк Аллаһның мәхлукатларын Аллаһ белән бергә, бары тик аңа гына хас булган нәрсәләрдә тигезләү, бергә кую. Бу ширк өч төрдә чагыла. Беренчесе, Аллаһка Раббылыкта, бары тик аңа гына хас булган нәрсәләрдә тиңдәшләр ширк кылу. Яисә аның кайбер сифатларын башка берәүгә дә бирү, мәсәлән, тудыру, үтерү, кайгы җибәрү, галәмнәр белән идарә итү һәм башкалар. Аллаһ Тәгалә әйтә: күктән су иңдереп, җирдән үстереп сезгә ризык бирүче Аллаһтан башка бер зат бармы? Аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы булган бер зат та юк. Икенчесе, Аллаһның кайбер исем-сифатларында аңа тиңдәшләр ширк кылу. Аллаһ Тәгалә әйтә: аңа охшаш бер нәрсә дә юк, ул ишетүче, күрүче. Өченчесе, бары тик Аллаһның гына хакы булган тәүхид улухиядә Аллаһка тиңдәшләр ширк кылу. Моңа намаз, корбан чалу, нәзер, ярдәм сорап дуга кылу һәм башкалар керә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: кешеләр арасында шундыйлар бар, алар Аллаһка тиңдәшләр кылалар һәм аларны да Аллаһны яраткан кебек яраталар. Хусусый мәгънәдәге ширк Аллаһка гына дуга белән дәшкән кебек, башка затларга да шулай ук дәшү. Аллаһка гына өметләнеп булган кебек, башка затларга да шулай ук өметләнү. Аллаһтан гына шәфәгатьне сораган кебек, башкалардан да шулай ук сорау. Аллаһны гына яраткан кебек, башка затларны да, бер ничек тә ярдәм итә алмаган, сине ишетә дә алмаган сыным предметларны, амулетларны, үлекләрне, изгеләрне, сурәтләрне ярату. Ширк дигәч тә, безнең күз алдына иң беренче шул килә. Ширк үзе ике төргә бүленә: зур ширк һәм кече ширк. Зур ширк Аллаһка тиң затлар бар дип, һәм аларга да Аллаһка гыйбадәт кылган кебек гыйбадәт кылу. Бу ширк кешене ислам диненнән чыгара, аның бөтен гамәлләрен дә юк итә һәм ул мәңгелек җәһәннәмгә эләгә. Аллаһ һәммәбезне дә моннан сакласын. Амин. Зур ширк үзе 4 төргә бүленә. Зур ширкнең беренче төре — дугада Аллаһка тиңдәшләр кылу. Дуга иң зур гыйбадәтләрнең берсе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга хакында әйтте: дуга гыйбадәтнең асылы. Ягъни, асылда гыйбадәт ул менә дуга инде. Шуңа күрә, кем дуга белән Аллаһтан башкага мөрәҗәгать итә, ул зур ширк кылган була. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Раббыгыз әйтте: миңа дуга кылыгыз һәм мин җавап бирермен. Әмма миңа гыйбадәт итүдән тәкәбберләнеп баш тарткан кешеләр хур булган хәлдә җәһәннәм утына керерләр. Зур ширкнең икенче төре — теләк максатларыңда, ниятләреңдә Аллаһка тиңдәшләр кылу. Мондый кешеләр гамәлләрен Аллаһ ризалыгы өчен дип түгел, ә нинди дә булса кешегә ошасын, үзенең максатларына ирешер өчен
бары тик бу тормышның нигъмәтләрен үзендә булдырыр өчен дип кылучылар. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Берәү дөнья тереклеген генә ва дөнья тормышының матурлыгын теләсә, без аларга моны мул итеп бирербез. Аларга дөньяви эшләренә кимчелек китерелмәс, әмма ахирәттә аларга уттан башка җәза булмас ва аларның тырышлыклары бушка һәм гамәлләре файдасыз." Бу төр ширк бик тә яшерен, әмма үтә дә куркыныч. Зур ширкнең 3нче төре — буйсынуда Аллаһка тиңдәшләр кылу. Кем берәүгә ислам диненә каршы килгәнен белә торып та, Аллаһ тыйган нәрсәләрне рөхсәт иткән, рөхсәт иткән нәрсәләрне тыйган кешегә, ул кеше үзлегеннән теләсә нәрсә сөйләргә хаклы һәм башкалар аңа иярергә тиешләр дип буйсынса, ул аны үзенә иләһ итеп алган, аңа гыйбадәт кылган була һәм зур ширк кыла. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Алар Аллаһтан башка үзләренең галимнәрен, монахларын раббылары итеп алдылар, ва Мәрьям улы Гайсәне дә иләһә тоттылар. Бит аларга бер нинди дә тиңдәшләре булмаган Аллаһка гына гыйбадәт кылырга әмер ителгән иде. Аллаһ мөшрикләр тиңләштергән мәхлукка тиң булу кимчелегеннән пак." Бу аятны ишеткәч, элек насара булган Ади бин Хатим, Аллаһыннан разый булсын, булай диде: "Без бит аларга гыйбадәт кылмыйбыз." Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа бу аятны аңлатып бирде. "Әллә соң алар Аллаһ рөхсәт иткән нәрсәне тыйганнан соң, сез дә моны тыймыйсызмы? Әгәр алар Аллаһ тыйганны рөхсәт иткәч тә, сез моны үзегезгә рөхсәт итмисезме?" Гади: "Әйе, нәкъ шулай", диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аларга гыйбадәт кылу менә шул инде." Зур ширкнең 4нче төре — Аллаһка мәхәббәттә тиңдәшләр кылу. Моны табигый мәхәббәт белән бутарга ярамый. Мәсәлән, ана белән бала арасындагы мәхәббәт, туган илне ярату һәм башкалар. Монда сүз бөекләп, зурлап, түбәнчелек һәм буйсыну белән катыш мәхәббәт хакында сүз бара. Алай итеп бары тик Аллаһны гына яратырга ярый. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Кешеләр арасында шундыйлар бар, алар Аллаһка тиңдәшләр кылалар һәм аларны да Аллаһны яраткан кебек яраталар." Булар зур ширк һәм аның төрләре иде. Хәзер кече ширкне карап китик. Кече ширк. Аларга зур ширккә илтә торган бөтен сүзләр һәм гамәлләр һәм Аллаһ китабында ширк дип аталган гамәлләр керә. Алар зур ширк дәрәҗәсенә җитмиләр. Кече ширк кылган кеше Аллаһ теләгендә кала. Теләсә кичерә, теле икән каты газапка тарта. Менә аларның берничә мисалы. Беренчесе — кечкенә генә рия, показуха. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына дәшеп әйтте: "Мин барыннан да бигрәк сезнең кече ширккә төшүегездән куркам." Кешеләр сорадылар: "Нәрсә соң ул кече ширк?" Ул саллаллаһу алейхи ва саллям җавап итеп: "Рия, ягъни показуха" диде. Икенчесе — "Аллаһ һәм син шулай теләдең" дип әйтү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ һәм кемдер шулай теләде димәгез, Аллаһ шулай теләде, соңыннан кемдер шулай теләде дип әйтегез." Әгәр дә Аллаһ һәм кемдер булмаса, әгәр эт булмаган булса, безгә бурлар керер иде, кебек сүзләр. Ибн Абу Хатим Ибн Аббасның, Аллаһлардан разый булсын, сүзләрен китерә: "Аллаһны башкалар белән тигезләү, ширк һәм ул караңгы төндә, караңгы таш өстеннән үрмәләүче кырмыскадан да яшеренрәк. Шундый ширккә ир кешенең хатынына: Аллаһ белән синең һәм минем гомерем белән ант итәм. Әгәр дә менә бу эт булмаган булса, безгә бурлар кергән булыр иде", кебек сүзләр керә. Буласы хәлне кем белән булса да бәйләмә, чөнки шушы һәрбер гыйбарәдә дә
şirik калдыклары бар.